Xayrli kech do'stlar. Belgili, yarışda bari tek eng tirişlari, eng ustalari, eng talantlilari birinchilikni yollaydi. Bu atnada bizning hit-paradda kim birinchilari ismine loyiq bo'lgan aylagiz birgalab ochiqlaymiz. Shulayıq bizning rezidentlarning yaratgan kolleksiyalari haqında da сөйләшербез. Sizning bilan top klip tavshirig'i men aning olib boruvchisi Ayrat Ilyasov ham biz boshlaymiz. Siz atna bo'yi tovushlar verdingiz. Biz alarni atna bo'yi sanadık. Bu yarışda kimler jinganin so'ngroq ochiqlarimiz, aliga eng oz tovush yeyuvchi klip bilan sovbulaşamiz. Su bo'ylarında yurdim, o'z chishmamni izladim. Jil o'ynag'an qomnarimda o'ylab qoldi izlarim. Su bo'ylarında yurdim, suvga soldim sirlarim. Seni yaratib duyarga yetmasdir ömürlerim. Su bo'ylarında yurdim, suvga soldim sirlarim. Seni yaratib duyarga yetmasdir ömürlerim. Hozir aylagiz өр-яңа klipni qarshi olamiz. Ig'tibor ekranlarga. İlendirge kirek. Takılarıma harbi ettirmesinde. Efendim koman tı beyler nasıl mıyım? Ana cırtı güzelimle kaldak koy. Kişi güldürtmeyin deyin, şırşı güzelim kim deyin. Ana cırtı babam urlansın. Kaçtalı bulmağında. Baba ilen. Baba tır. Ben sizin çay işime ne tuttale? Bak. Baba ne yap? Bak. Bak. Güzel al kaç bak. Seni süygenim, nişik yana yüreğim. Seni gene uylap utemirim günlerim. Sensiz olgan kişlerde yo'qlay olmayim hishlarda. Sınama canım kirtme hiç meni gurlarga. Yanıma sigenim, bil canımın kigenim. Sen gene bitmenim ömürüm, ümidim bəxtim. Gil yanıma sigenim, bil canımın kigenim. Sen gene bitmenim ömürüm, ümidim bəxtim. Senden başka bu jirde yaşay olmam bir günde. Kuresim gile seni önümde düşümde. Siyutulur hizlerde, yaratışıp ömürge. Yaşasak idi diyen dilekler ko'ngilda. Gil yanıma sigenim, bil canımın kigenim. Sen gene bitmenim ömürüm, ümidim bəxtim. Gil yanıma sigenim, bil canımın kigenim. Sen gene bitmenim ömürüm, ümidim bəxtim. Gil yanıma sigenim, Bil canımın kigenim. sen gene bitmenim
күрә. Ой, матур сивер икән. Ну, миңа җитмәйин бабайны. Билгеле, тормышта уңышка ирешергә телисең икән, укырга кирәк. Бу сүзләр белән Диләрә Мирабаева да килешә. Резидентыбызның өендә төрле укуда, төрле конкурс бәйгеләрдә катнашып, җиңгән өчен бирелгән дипломнар коллекциясе бик зур икән. Хәтта алар өчен шкафта аерым киштә дә бүленгән. Диләрәнең җыры күңелегезгә хуш килсә, аның өчен SMS хәбәр юллагыз. Һәрбер кыз бала балачактан ук матур, төз гәүдәле, кыю, ярата белә торган батыр егет турында хыяллана. Көннәрдән бер көнне егет көчле кулларына алыр да тормыш юллары буйлап бөек бәхеткә таба юл тотар. Бүген ул кыз бала бигрәк тә гүзәл, бигрәк сөйкемле. Тормыш юлын үтү җиңел, парлашып атлаганда. Мәхәббәтнең гомере узын бергәләп саклаганда. Мәхәббәт гомерле булсын, сулмасын, сүрелмәсен. Язмышның шишеләре хисләрне сүндермәсен. Мәхәббәт гомерле булсын, сулмасын, сүрелмәсен. Язмышның шишеләре хисләрне сүндермәсен. Туганнарның, дусларның сез кадерләрен белегез. Әти-әнигә урынны һәр чак түрдән бирегез. Мәхәббәт гомерле булсын, сулмасын, сүрелмәсен. Язмышның шишеләре хисләрне сүндермәсен. Кара кыштай гомер юлын яратышып үтегез. Язларыгыз кебек матур булсын гомер көзегез. Булсын гомер көзегез. Мәхәббәт гомерле булсын, сулмасын, сүрелмәсен. Язмышның шишеләре хисләрне сүндермәсен. Мәхәббәт гомерле булсын, сулмасын, сүрелмәсен. Язмышның шишеләре хисләрне сүндермәсен. Мәхәббәт гомерле булсын, сулмасын, сүрелмәсен. Язмышның шишеләре хисләрне сүндермәсен. Мәхәббәт гомерле булсын, сулмасын, сүрелмәсен. Язмышның шишеләре хисләрне сүндермәсен. Язмышның шишеләре хисләрне сүндермәсен. Эстрадабызның популяр җырчысы Илназ Гарипов бик кызыклы коллекция туплый икән. Ул ретро әйберләрне җыя,
Шул әйберләр арасында иң кызыклары 5 иске телефон һәм игътибар эшли торган пейджер. Дуслар, Илназга концертларда чәчәк бәйләмен бүләк итү урынына иске телефоннар бүләк итсәгез, аңа ошыячак. Шулай ук 1320 номерына топ клип 131 кодын язып җибәрсәгез, бермә-бер күңелен арттырачаксыз. Bir minutqa to'xtabdin olali. Düşüp qalda turmush arbasından. Yoqdi xatiralar barlar vaqt. Mashaqqatli kunlar arasından. Bir minutqa barin unutali. Izga tushir biz mangiga tugal. Nilar deb javob berar ekan. Fanilikda isarlangan ko'ngil. Ey shababaz, vaqt jitmaymish. Turmush degan vaqt uyanda. Bir minutlik dünyada. Bir minutqa sabr etib qara. Turmush imsindirib turgan malda. Aqlanular g'ina birini turmas. Kitib barsak ruhi yorliq halda. Bir minutqa to'xtabdin olali. Düşüp qalda turmush arbasından. Yoqdi xatiralar barlar vaqt. Mashaqqatli kunlar arasından. Hey shababaz, vaqt jitmaymish. Turmush degan vaqt uyada. Bir minutda vaqt topa olmaymiz shu o'zi bir minutlik dunyoda. Bir minutlik dünyada. Таңсылу Кукмара кызы. Кечкенәдән җыр мыңга гашык булып үскән Таңсылу үзе көйләр яза һәм коллекциялар темасына килгәндә, аның 60-тан артык көйләре бар икән. Шуңа күрә Таңсылу үзенең көйләрен җыя дип әйтсәк тә була.
Таңсылуға тауышларыңызны қызғанмағыз һәм аның үшін SMS юлларға ұнытмағыз. Білесіңме, сезесіңме, Yüreğimde ihlas suyu barın, Yaratılan şunu gönülden, Neler eylemin de sina dağın. Canım, canım, işit sözlerimni jırlar aşağı yollayasına, yalqansıman hislerimni canım. Derden derin aşulanma, Uylamışa etken sözlerime, Dığa kala gafu sarayım, Yaşlar kilemin su gözlerime. Canım, canım, işit sözlerimni jırlar aşağı yollayasına, yalqansıman hislerimni canım. Rahmet sana durmuşumuna, Ballı gülü nurga türgen üçün, Ömürlükке yaratırgan, Jiter güçüm bağırım, jiter güçüm. Canım, canım, işit sözlerimni jırlar aşağı yollayasına, yalqansıman hislerimni canım. Canım, işit sözlerimni jırlar aşağı yollayasına, yalqansıman hislerimni canım. Yalqansıman hislerimni canım. Yalqansıman hislerimni Bilesіңme, сезерсіңме, іштірсіңме. Рузил Гыльфанов махсус нинди дә булса коллекциялар җыймый. Әмма җырчы кул сәгатьләрен ярата. Ул бер кайчан да өйдән сәгатьсез чыкмый һәм сәгатьләр саткан җирдә тыныч кына үтеп китә алмый. Рузилнең мәхәббәт хисе клибы өчен SMS хәбәрләрегезне юлларга онытмагыз. Git indi bunlara. Etip giden kabızlık indi. Ene yoңғыр келе бит. Ya kabılmayın bula. Etip kabızıra gerek buna.
Yen sözüne motor күрсәтә, yağışlardan кисәтә, күңелләрне гөл яшитеп, гомерләрне яшәтә. Ул мәхәббәт, ул сөю, мин бик бәхетле дию. Күзгә күренмәс хисләрнең ялкыннарыннан көю. Ул мәхәббәт, ул сөю, мин бик бәхетле дию. Күзгә күренмәс хисләрнең ялкыннарыннан көю. Гашык булу үзе яман, дөнья кызсыз калдыра. Кеше йөрмәс урынга, такыр юллар салдыра. Ул мәхәббәт, ул сөю, мин бик бәхетле дию. Күзгә күренмәс хисләрнең ялкыннарыннан көю. Ул мәхәббәт, ул сөю, мин бик бәхетле дию. Күзгә күренмәс хисләрнең ялкыннарыннан көю. Күңелгә кергән бу хисләр гомер буена җитә. Сөеп сөелә белгәнне бәхетле картлык көтә. Ул мәхәббәт, ул сөю, мин бик бәхетле дию. Күзгә күренмәс хисләрнең ялкыннарыннан көю. Ул мәхәббәт, ул сөю, мин бик бәхетле дию. Күзгә күренмәс хисләрнең ялкыннарыннан көю. Күзгә күренмәс хисләрнең ялкыннарыннан көю. Ялкыннарыннан көю. Рәмилә һәм Рәзилә Батыроваларның әллә ни зур коллекциялары юк. Чөнки хушы китеп мавыгып йөргән әйберләре дә юк. Бары тик чыгыш ясаган һәрбер шәһәрдән суыткычка ябыштырып куя торган магнитлар гына алып кайталар. Хит парадыбызның игезәкләре өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына топ-клип дип башлап, 135 кодын язып җибәрегез.
Әсхат Дөбішатыр өзінің почетлы дипломнарын, грамоталарын, кубокларын, медальләрін саклый. Алар аның өчен бик тә кадерле. Чөнки шул хукуклы бүләкләрне алыр өчен ул бик күп көч куйган. Шулай ук алар Әсхатның балалары өчен бик яхшы мотивация, ә җырчының үзе өчен якты хатирәләр. Мәхәббәт бомба җыры сезнең тавышларыгызны көтеп кала. Мәхәббәт минем кайны дулый, үзеңне күрмәсәм, җаныма һич тә урын тапмыйм, үзеңне күрмәсәм. Көнләшәм әллә ниләр уйлыйм, үзеңне күрмәсәм. Дөньяда синсез яши алмыйм, үзеңне күрмәсәм. Сине сөям, сизәсең иркәм, күзләрең сөйли, гашыйксың икән. Утларда янма, уйланып турма, керсин кочакка, мәхәббәт бомба. Чики-чики вау-ва, вау-ва, чики-чики, чики-чики вау-ва, вау-ва, чики-чики, чики-чики вау-ва, вау-ва, чики-чики, чики-чики вау-ва, вау-ва, чики-чики. Мәхәббәт минем янда ярсый, үзеңне күргәндә. Күзләрең нурлар шәшеп балкый, үзеңне күргәндә. Шатлыклар баса йөрәгем түрен, үзеңне күргәндә. Бәхетле итеп тоям мин бүген, үзеңне күргәндә. Сине сөям, сизәсең иркәм, күзләрең сөйли, гашыйксың икән. Утларда янма, уйланып турма, керсин кочакка, мәхәббәт бомба. Сине сөям, сизәсең иркәм, күзләрең сөйли, гашыйксың икән. Утларда янма, уйланып турма, керсин кочакка, мәхәббәт бомба. Чики-чики вау-ва, вау-ва, чики-чики, чики-чики вау-ва, вау-ва, чики-чики, чики-чики вау-ва, вау-ва, чики-чики, чики-чики вау-ва, вау-ва, чики-чики. Мәхәббәт бомба. Руслан Ахунов музыкант һәм аның иң яраткан музыка коралы ул ирен гармоны. Русланның коллекциясында йөзләгән ирен гармоннары бар икән. Менә шундый безнең Руслан рәссам да, җырчы да, һәм әле бик талантлы музыкант та. Татар эстрадасы өчен гади булмаган кантри җыр сезгә ошаса, 1320 номерына топ-клип 136 коды белән SMS хәбәр юллагыз. Лидерлар арасында 3-нче урынны яулаган клипны рәхим итеп карыйбыз. Алтын кояш зәңгәр һава
Сөмбел Билалова артык бер нәрсә дә җыймый, әмма дә ләкин төрле төбәкләрдә булып, чыгышлар ясаганнан соң төрле магнитлар инде шактый җыелган. Сөмбел сезнең тавышларыгызны көтеп кала, сезгә бары тик 1320 номерына топ клип 129 коды белән SMS хәбәр җибәрергә кирәк. Беренче урынга менеп җитәргә күп кенә калмыйча икенче урынны яулаган клип көмеш медаль иясен каршы аламыз. Сайрый бұл, неге үзідірі екен? Уйлар сағышқа әйләніп, өзіні сездірі екен. Сайра бұл қышқай, сайрашы үзіп, бек көрәсі келген шағым болар ма екен төзіп. Сайра бұл қышқай, сайрашы үзіп, бек көрәсі келген шағым болар ма екен төзіп. Қайтқан бұл қыш өзінің таларына, сені келгенде үйіріпілер шығармын ауларына. Сайра бұл қышқай, сайрашы үзіп, бек көрәсі келген шағым болар ма екен төзіп. Сайра бұл қышқай, сайрашы үзіп, бек көрәсі келген шағым болар ма екен төзіп. Минем кебек бигерәкләр моңлысын, үзәкләремне үзәсең, яратуын шынымысың. Сайра бұл қышқай, сайрашы үзіп, бек көрәсі келген шағым болар ма екен төзіп. Сайра бұл қышқай, сайрашы үзіп, бек көрәсі келген шағым болар ма екен төзіп. Төзіп, сайра бұл қышқай, сайрашы үзіп, бек көрәсі келген шағым болар ма екен төзіп. Сайра бұл қышқай, сайрашы үзіп, бек көрәсі келген шағым болар ма екен төзіп. Сайра бұл қышқай, сайрашы үзіп, бек көрәсі келген шағым болар ма екен төзіп. Бек көрәсі келген шағым болар ма екен төзіп. Болар ма екен төзіп. Хәзер сүз Фәридә Алсу турында. Фәридә сәяхәт итәргә бик тә ярата. Барган илләрдән ул курчаклар алып кайта. Иң яраткан курчагы ул Швейцариядан алып кайткан. Шул курчакка карап, Фәридә булган кызыклы вакыйгаларны искә төшерә. Ә менә Алсу үзе чиккән сурәтләрне җыя икән. Күпләре шул сурәтләрне сатып алырга да телиләр. Әмма Алсу сатмый. Мин аларга жан кисәгемне, хисләремне салып чигәм. Шуңа күрә дә берсенә дә бирә алмыйм, дип җавап бирде безгә җырчы. Назлар җыры өчен тавышларыгызны юлыйсыгыз килсә, 1320 номерына топ клип дип 128 кодын язып SMS хәбәр җибәрегез. Барлык клипларны артта калдырган абсолют лидер клип монда инде әфәрин генә диясе кала.
Достар, СМС хабардан башка сез безнең ВКонтакте официаль төркемебездә тавыш та бирә аласыз. Безнең резидентлар тавыш биргән һәрбер тамашачыга рәхмәтләрен белдерә. Әмин Айрат Ильясов сезгә яхшы кәефләр, уңышлар телим һәм киләсе очрашуларга кадәр дип сау булашам. Пока! Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Makeup Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Makeup Ателье.